dünya күләмендә көтеп торырга кирәкми. Менә бүгенге көннән bütün milletler татар музыканың анда фольклорын, халык көйләрен белерләр дип. Анларга ничектер өметләнергә кирәкми. Ләкин шул вакытта менә без ясыйбыз икән, ниндидер заманча анда тематикага, анда, ну, мәсәлән, менә шул музыкага мин кайтам, чөнки ул бик универсаль формат. Анда заманча ритмнар, заманча көйләр, заманча инструментлар. Һәм шул вакытта ул безнең риваяткә нигезләнгән, ул безнең тарихыбызга нигезләнгән. Анда безнең телебез яңгырый, чөнки без аны татар телендә яздык. Һәм менә бу шул өлкәдә бер юлы. Аның башка форматларда булырга мөмкин. Мәсәлән, без Әлиф спектаклен ясаган идек. Ул безнең татар теле тарихына багышланган, Тукаебызның и туган тел шигыренә нигезләнгән спектакль. Ләкин аның форматы шулай ук заманча спектакль. Ул заманча пластика. Ул современный подход дип әйтим инде. Менә шундый яңа караш белән әсәрләрне без ясасак, нишләп мин Әлифне искә төшердем. Чөнки мин үзем менә шаһид, без ул спектакль белән күп илләрдә булдык. Мексикада мин аны тәкъдим иткән идем. Сәхнәгә чыгып, испан телендә мин әзрәк испан телен белән мин сөйләгән идем, әйтәм, менә бу спектакль багышланган безнең татар телебезгә. Һәм күп кеше кызыксынды, нинди ул татар теле? Россиядә рус теле генә түгел микән диләр алар. Менә шул яктан ул менә пропаганда булды. Алар бик кызыксындылар. Һәм менә шундый төрле формалар табып, без үзебезне, үз милләтебезне, татар булуыбызны, Россиядә бит инде күп милләтләр бар. Без аны менә шулай бөтен дөньяга танытабыз дип уйлыйм мин. Димәк, әле монда йодрык, күкрәк сугып, йодрык белән без татар дип кенә булмый, әйме бит. Без татар теле дигән сүзләр, ул ничектер теге халыкны, менә син әйттең инде аны. Ачуын чыгарабыз кебек без, әйме, кайбер вакытта менә татарлыкны бик алга сөреп, кешенең ачуын да чыгарабыз. Менә син әйткәнчә, әкрен генә сәнгать аша, нишкә тоемлау белән менә шулай итеп, татар телебезне, сәнгатебезне җиткерсәк, инде иң кулай юлы шулдыр, минемчә. Без үз милләтебезне үзебез яратмасак, башка милләтләр нишләп безне яратырга тиешбез? Шуңа күрә бу бик нечкә әйбер бу. Монда ничектер бик нечкә уйларга кирәк һәм мәхәббәт аша гына, менә кызыксыну аша гына дөрес мультфильмнарны төшерергә, мәсәлән, дип уйлыйм. Чөнки ул балачактан ук башлана. Бала менә кызык мультфильмнар күреп, татар телен ишетеп, шулай кызыксына башлый. Шул ук театр, шул ук кино. Кино без онытырга тиеш түгел, чөнки кино ул бөтен милләтләргә кертергән әйбер ул. Шуңа күрә менә шул юлдан барсак, бәлки нәрсәдер килеп чыгыр. Менә Илмир, югары сәнгать дибез бит инде, ләкин халыкны беләсең, иң беренчедән менә шуны әйтәсе килә, җәмгыять ул шул, менә безне биләп алган вакыйгалар, ул халык нәрсә тели, без шуны бирәбез, шуны күрсәтәбез. Менә халык бүгенге көндә җиңел музыка тели, без шуны күрсәтәбез. Менә синең очрагыңда әзерлекле кешеләр бармы соң, менә кемгә тәкъдим итәргә? Менә Татарстан буенча гына алып караганда, чит илләрдә аңлашыла, ул татарлар киткәннәр, тамырлары өзелгән, алар сагыналар татар телен. Менә без үз татарларыбызда. Син бит инде күбрәк Татарстан җирлегендә иҗат итәсең. Менә җиңел сәнгатьтән ничек менә шундый уйландыра торган сәнгатькә халыкны кайтарырга икән? Шулай ук мәхәббәт аша гына, кызыксындырып, күрсәтеп, менә шундый формалар да бар. Менә башка әсәрләр дә бар, уйландыра торган әйберләр дә бар. Ул әкрен генә килеп чыга. Кешене интекләп опера театрына тыгып, менә сез опера тыңларга тиеш, ул киресенчә ниндидер каршы фикер. Әлбәттә, бу безнеке түгел, бу безгә кирәкми дип, шундый әйбер килеп чыгарга мөмкин. Белмим, монда төрле шундый эксперименталь әйбер белән эшләргә кирәк, аннарысын аралашырга кирәк, сөйләшергә кирәк, аңлатырга кирәк. Бөтен дөнья күләмендә нәрсә генә юк. Әлбәттә, менә мәктәптә ул кирәк. Балалар белән. Чөнки бала ул гел дөньяга бик киң карый ул.
Баланың әле теге менә шундый Формулашып бетмәгән вакыт, әйме? әйе, шуңа күрә менә балалар белән анарсын без менә шундый бик кызык заманда яшибез. Интернет челтәрләрендә бит нәрсә генә юк. Бәлки инде менә шундый тапшырулар чыгарыргадыр. Нишләп менә шундый анда театр була, заманча театр була. Шуңа күрә күрсәтергә генә просвещение, ничек була татарча просвещение? Мәгърифәт агарту инде кешене, әйе. Менә шуның аша гына. Һәм көтеп тормаска менә ул бик тиз була дип. Ул әкренләп кенә ул. Менә син үзең безнең республикадагы вазгыятны ничек бәялисең менә татар теле уңайыннан? Менә халыклар бердәмлеге елы бит инде быел әйме беләсеңдер. Менә чаралар җитәрлек дип уйлыйсыңмы? Тагын нәрсәдер эшләргә буламы менә синең фикереңчә? Әле менә бу әйдә опера тирәсеннән ераграк китик. Гомумән көндәлек тормышта алганда нәрсә дип уйлыйсың? Син бит инде татар яшь иҗатчылар белән күп аралашкан кеше. Шул ук кибеткә керик, шул ук каядыр ниндидер урамда. Менә шундый җиңел генә алганда. Нәрсәләр тагын эшләп була дип уйлыйсың? Әлбәттә, Казанда Аллага шөкер безнең сәнгать ягыннан тормышыбыз бай. Бай кебек. Шуңа күрә бер яктан мин бик канәгать менә без нинди җирдә яшибез. Икенче яктан, әлбәттә, менә мин Казанда еш кына шундый әйбер сизә идем һәм ул бүген дә бар кебек. Менә безнең татар мөхите бер дөньяда яши кебек, рус мөхите үз дөньясында яши кебек. Күп кешеләр гомумән кызыксынмый сәнгать белән. Аларга татары да кирәкми, шулай русы да кирәкми, ничек бу дөньяда ипигә генә акча җитсен дип менә шул әйберләр бит әлбәттә менә шул бар ул. Шуңа күрә кеше бит кайчан уйлана башлый. Теге сәнгать турында, тел турында, үзе турында, тарихы турында, кайчан аның ничектер менә тормышы урнашкан вакытта. Шуңа күрә менә бу социаль әйберләрне онытырга кирәкми. Без теге менә шулай канатланып, теге музыка турында гына сөйләшеп килеп утырабыз. Һәм әлбәттә менә ничек кешегә яшәргә бүген, ничек анда фатир алырга, ничек гаилә корырга, шул темалар турында шулай уйларга кирәк, чөнки алар барысы да тоташ. Алар тоташкан. Ләкин шул вакытта аннарсын. Менә мин әйтеп киттем бит менә кино турында. Менә мин саныйм, менә безнең Татарстанда бүгенге көндә нәрсә безгә бик каты җитми, менә безгә җитми татар киносы. Мин сөйләмим татар киносы татар телендә генә. Ул рус телендә дә мөмкин булырга. Ләкин безнең тормышыбызны күтәрә торган, Татарстан тарихыбызны күтәрә торган. Бүген кеше китап бит укымый ул. Ә менә кино аша күп нәрсәне күреп, ачыклап булыр иде. Тарихны, телебезне шулай ук. Аннарысын менә мин еш бик сөйлим менә шул теманы, музыкаль театр турында. Безнең милләтебез бик музыкаль. Менә кичә генә узып китте менә шул концерт, анда безнең яшь композиторларның әсәрләре без яңгырады. Алар менә барысы да менә нишләп ул оркестр барлыкка килде Камал театрында. Менә шул концерт. Аннарсын безнең Тинчурин театрында менә барлыкка килде зур оркестр. Ул бер яктан нәрсәне күрсәтә? Бер яктан күрсәтә менә безнең шул музыкаль мөхитебез үсә бара. Аларга мәйдан юк. Шуңа күрә алар менә булган театрларда теге менә камыр ташып чыга бит. Менә алар менә теге ташып чыккан камыр кебек шул драма театрларында шундый оркестрлар барлыкка килә. Мин уйлыйм, безгә аерым музыкаль театр булса, ул тагын да көчлерәк этәргеч булыр иде. Шул ук җырчылар да әле бар безнең. Шул композиторлар да без языр идек. Менә шул өлкәдә бик күп зур нәрсә эшләмәгән дип уйлыйм. Менә безнең белгечләр җитәрлек дип уйлыйсыңмы бу өлкәдә? Белгечләр менә шунда белем бирерлек кешеләр җитәрлек, менә башкаручылар, шушы югары сәнгатьне башкара алучылар бездә. Менә үз тирәңдә генә. Әлбәттә безнең консерватория Аллага шөкер эшләп килә. Һәр елны күп җырчылар бетерә, тәмамлый, композиторлар. Әлбәттә барысы да алар музыкада анда зур дәрәҗәгә менмәсәләр дә, кемдер гомумән музыкадан китә. Ләкин күбесе барыбер музыкада эшли һәм менә бүгенге көндә мин үзем
санап китә алам, күпме безнең сәләтле җырчылар бар, әзер җырчылар бар. Менә шул музыкаль театрда эшләргә. Алар безнең бик күп. Менә яшьләр арасында, яшьләр менә күтәрелеп килүче яшьләрне беләсеңме син? Менә үзең шикелле менә шундый талантлы, сәләтле композиторлар арасында дип әйтик. Кемнәр алар? Менә әйтеп китәм бит, кичә генә яшь композиторлар яңгырады. Һәм барысы да түгел, анда аның бер өлеше генә. Узган елны безнең җыр дигән проектны без оештырган идек. Корей театры сәхнәсендә, филармониядә булды аның гала концерты. Анда 30-га якын җырлар туды профессиональ композиторлар белән язылган. Һәм мин безнең буында бик каты көч сизәм. Менә кайчандыр булган бит, анда Яхина, Жиганов, аннарысы ниндер теге пауза килеп чыкты, ниндер тәнәфес килеп чыкты. Һәм безнең менә тагын менә шул дулкын үсә бара дип мин бик каты аны үзем сизәм һәм күрәм. Менә ул булай караганда, менә халыкка иң танылганнарын гына әйтик. Менә Илмира, Илүсә, ул инде телдән төшмәгән. Аның бит әле менә шундый сәхнә артында калучылары, безгә билгеле булганчылары бик. Алар бик күп. Әле алар бик күп. Шуңа күрә белмим, мин бик каты ышанам, чөнки сәләтне бит аны сатып алып булмый. Ул менә я бар, я юк. Ул менә туган вакытта менә алар килгән икән менә бу вакытта безнең милләтебезгә. Аларның кадерен менә бүген белергә кирәк. Һәм менә мин үз ягымнан еш кына аларны барысына җыям, әйтәгез концерт оештырыйк. Анда җырларымны бүләк итәм. Җырлагыз гына, мин чөнки ничек аларга ярдәм итә алам? Мин аларга ярдәм итә алам музыка белән генә. Шуңа күрә мин бик ышанам, менә без барыбыз да ничектер бу әйберне кузгатырбыз дип. Һәм менә бу Путин премия миңа бирү, мин аны шулай ук шул өлкәдә безгә зур мөмкинлекләр бирелә. Һәм менә мин үземнән шул көчне сизәм. Һәм Алла бирсә, Алла кушып, без барысына булдырырбыз дип ышанам.